Америка Кушма Штатларында президент сайлауы ничек уза? Хәзер аңлатып карыйбыз. Гади американнар тавыш биргәндә, алар сайлаучыларны билгели. Шуның нәтиҗәсендә махсус сайлаучылар коллегиясе формалаша. Һәрбер штатның шул коллегиягә күпме сайлаучы җибәрүе алдан билгеләнә. Штатта халык күбрәк яши икән, сайлаучы саны да югарырак була. Шулай итеп, сайлаучылар коллегиясенә җибәрелгән сайлаучылар кемнәр соң? Әдәттә алар конкрет штатта күпчелек җыйган фирканың әгъзалары я аңа лояль кешеләр. Сайлаучы коллегиядә дә алар шул фирканың намзәте өчен тавыш бирә. Президент сайлавында җиңәр өчен сайлаучылар коллегиясендәге күпчелекне, димәк, кимендә 270 тавыш казану кирәк. Күпчелек штатларда һәм кеше күп яшәгән штатларда кем җиңә, коллегия тавышларының күпчелеген дә шул ала. Мәсәлән, 2020 ел сайлауларын карыйк. Сайлаучылар коллегиясендә Техас штатыннан 38 махсус сайлаучы. Техас халкының күпчелеге Трамп өчен тавыш бирде. Шуңа күрә ул Техастан коллегиягә җибәрелгән бар 38 тавышны да үзенә алды. Джо Байден шул ук штатта 46% тавыш җыйса да, ахыр чиктә бу аңа ярдәм итмәде. Чөнки Техастагы күпчелек Трампны яклады. Әлеге системаны тәнкыйтьләүчеләр дә күп. Әмма бу Кушма Штатларның чын федерация булуын да күрсәтә. Мен һәм Небраскадан тыш, анда аерым штатлар тавыш бирә булып чыга. Шулай итеп, кызык бер вазгыятьтә туала. Халыкның күпчелеге теге яки бу намзәт өчен тавыш бирсә дә, сүз гади кешеләр биргән тавышлар турында бара. Бу әле сайлауда җиңәм дигән сүз түгел. Чөнки ахыргы чиктә сайлаучылар коллегиясендә күбрәк тавышны көндәшен җыя ала. 2016 елда демократ Хиллари Клинтон белән дә нәкъ шулай булды. Ул Дональд Трампка оттырды.